Хәерле көн укучылар, без бүген компьютер белән таныша башлыйбыз. Информатика өчен компьютер информация белән эш итү коралы гына түгел, ә өйрәнү объекты да. Сез компьютерның ничек төзелгәнлеген, аның ярдәмендә нинди эшләр башкарырга мөмкин икәнлеген, моның өчен нинди программ чаралар барлыгын белерсез. Борынгы заманнардан ук кешеләр үз хезмәтләрен җиңеләйтергә тырышканнар. Бу максат белән кешенең физик мөмкинлекләрен үстерә торган төрле механизм һәм машиналар төзегәннәр. 20нче гасыр уртасында кешенең акыл хезмәтен, ягъни информация белән эш итү мөмкинлекләрен арттыру өчен уйлап табылган. Фән һәм техника тарихыннан кешенең күп кенә уйлап табу идеяларын табигатьтән күчерүе билгеле. Мәсәлән, әле 15нче гасырда ук итальян галиме һәм художнигы Леонардо да Винчи кышларның тән төзелешен өйрәнгән һәм бу белемнәрен очу аппаратлары конструкцияләрен төзегәндә файдаланган. Аэродинамикага нигез салучы рус галиме Жуковский шулай ук кышларның очу механизмын өйрәнгән. Бу тикшерү нәтиҗәләре самолетлар конструкцияләгәндә дә файдаланыла. Табигатьтә компьютерның прототипы бармы соң? Бар. Прототип кеше үзе. Әмма уйлап табучылар компьютерга кешенең физик түгел, ә интеллектуаль мөмкинлекләрен күчерергә омтылганнар. Компьютер составына нинди җайланмалар керә соң? Кешенең информацион эшчәнлеге 3 өлештән тора. Информация алу, информацияны истә калдыру, фикер йөртү процессы, информацияны тапшыру. Компьютерга шушы өлешләргә тәңгәл функцияләрне башкаручы җайланмалар керә. Кертү җайланмалары, истә калдыру җайланмалары, эшкәртү җайланмасы, чыгару җайланмасы. Компьютер эше барышында информация кертү җайланмалары аша хәтергә кертелә. Процессор хәтердән эшкәртелүче информацияны ала, аның белән эшли һәм хәтергә эш нәтиҗәләрен урнаштыра. Табылган нәтиҗәләр чыгару җайланмалары аша кешегә тапшырыла. Кертү җайланмасы сыйфатында клавиатура, ә чыгару җайланмасы сыйфатында монитор яисә принтер файдаланыла. 1946 елда Америка галиме Джон фон Нейман ЭХМ төзелеше һәм эшенең төп принципларын атаган. ЭХМ җайланмаларының югарыда тасвирланган составы һәм аларның үзара тәэсир итешүе фон Нейман архитектурасы дип атала. Нейман архитектурасы өчен барлык җайланмалар белән идарә итүче бер процессорның булуы хас. Фон Нейманның башка принциплары белән сез алдан танышачаксыз. Информация белән эшләгәндә кеше үзенең белемнәреннән генә түгел, ә китаплар, белешмәлекләр һәм башка тышкы чыганаклардан да файдалана. Ятланган мәгълүматны кеше онытырга мөмкин, ә язмалар ышанычлырак саклана. Компьютерның да ике төрле хәтере бар: эчке һәм тышкы хәтер. Эчке хәтер электр энергиясе белән туендырылганда информацияны саклый ала торган электрон җайланма. Туйыну шелтәреннән изгәч, оператив хәтердәге информация юкка чыга. Башкарылу вакытында программа компьютерның эчке хәтерендә саклана. Әле генә формалаштырылган кагыйдә Нейман принципларына карый. Бу кагыйдә саклана торган программа принцибы дип атала. Тышкы хәтер төрле магнитны йөрткечләр, тасма дисклар, оптик дисклар, хәтер флеш карталары. Информацияны тышкы хәтердә саклау өчен даими электр белән туендыру кирәк түгел. Хәзерге заман компьютерларында эчке хәтернең тагын бер төре даими хәтер җайланмасы бар. Бу энергиягә бәйле булмаган хәтер. Аннан информация укылырга гына мөмкин. Рәсемдә компьютер җайланмалары составы күрсәтелгән. Уклар информация алмашу юнәлешләрен күрсәтә. Компьютер җайланмалары информация бирелмә һәм программалар белән билгеле бер эш башкара. Ә информация үзе компьютерда ничек күрсәтелә соң? Компьютерның эчке хәтере структурасын шартлы рәвештә бирелгән рәсемдә күрсәтелгәнчә тасвирлап була. Компьютер хәтеренең иң кечкенә элементы хәтер биты дип атала. Рәсемдә һәр шакмак битне белдерә. Күргәнегезчә, бит сүзенең ике мәгънәсе бар: информация үлчәү берәмлеге һәм компьютер хәтер кисәкчеге. Бу ике төшенчәнең үзара ничек бәйләнгәнен күрсәтик. Битлы структура эчке хәтернең беренче үзлеге дискретлыкны билгели. Дискрет объектлар аерым кисәкчекләрдән төзелә. Компьютерның эчке хәтернең икенче үзлеге адресланучанлык. Хәтернең рәттән урнашкан 8 биты байт хасил итә. Белгәнегезчә, бу сүз шулай ук 8 биткә тигез булган информация берәмлеген белдерә. Димәк, хәтернең бер байтында 1 байт информация саклана. Хәтернең һәр битендә әлеге мизгелдә ике кыйммәтнең берсе 0 яисә 1 саклана ала.
Информация күрсәтү өчен 2 тамга файдалану икешәрле кодлау дип атала. Компьютер хәтерендә бирелмәләр һәм программалар икешәрле код рәвешендә саклана. Заманча компьютерларда тышкы хәтернең аеруча әһәмиятле җайланмалары булып, магнитлы дисклардагы туплагычлар яисә диск йөрткечләрдә тора. Тагын башка төре булып оптик дискларда керә. Алар информация яздырганда һәм укыганда магнитлы түгел, ә оптик механик ысул файдаланыла. Башта информацияны бер генә тапкыр яздырырга мөмкин булган лазер дисклар барлыкка килгән. Сөртергә һәм кабат яздырырга мөмкинлек булмаган. Андый дисклар CD-ROM, ягъни инглизчәдән тәрҗемәдә компакт диск бары тик уку өчен генә дип атала. Соңрак кабат яздырырга мөмкин булган лазер дисклар CD-RW барлыкка килгән. Магнитлы йөрткечләрдә кебек үк аларда саклана торган информацияны сөртергә һәм кабат яздырырга мөмкин. Кулланучы диск йөрткечтән алып йөртергә мөмкин булган йөрткечләр алмаш йөрткечләр дип атала. Алмаш йөрткечләр арасында иң зур сыйдырышлысы DVD, универсаль цифрлы диск тибындагы лазер дисклар. Аларны кай вакыт видеодисклар дип та атыйлар. DVD-да саклана торган мәгълүмат күләме гигабайтларда үлчәнә. Тышкы хәтернең чагыштырмача яңа төре булып флеш хәтер тора. Флеш хәтер җайланмасы компьютерга универсаль USB аша тоташтырыла. Каты магнит дискларның күләме 500-2000 гигабайт. CD-ROM 700 мегабайт, DVD 4.7-8.5-17 гигабайтка хәтле җитә. Флеш хәтер 10-256 гигабайт. Балалар, шуның белән безнең теория өлешебез тәмам. Киләсе онлайн дәресләргә кадәр сау булыгыз.